Безнең Көмеш Кыңгырау гәҗитенең актив хәбәрчесе Лиана Габбасованы да күреп алдык һәм тотып алдык. Аны ул яңа гына чыгыш ясады. Шулай бит, Лиана, ничек хәлләр, ничек синең кичерешләр? Журналистика номинациясында туган телне саклауда гаиләнең роле дигән мәкалә белән чыгыш ясадым. Мин Илһам бәйгесендә беренче тапкыр гына катнашмыйм. Шуңа күрә ничектер бүген барыбер уйлану булды. Ләкин ул хәтле беренче тапкыр чыгыш ясагандагы кебек түгел. Жюрилар бик яхшы эшчәнлек алып баралар. Алар инде һәрбер укучының нинди дәрәҗәдә иҗат иткән, нинди дәрәҗәдә фикерләрен аңлап, аларга үзләреннән төрле килгәндә исторалар бирәләр. Әйе, дөрестән дә шулай. Алар алдында каушап калмадың, яхшы гына чыгыш ясадың. Шулай бит, инде җиңәргә дә теләк бар, исәп бардыр, шулай бит. Ага, яхшы. Ә менә башкаларның чыгышларында тыңлап утырдың бит инде, менә ничегрәк сиңа татар телен белүчеләр дә бар җыелган бит инде монда, татар теленә чыгыш ясыйлар. Менә син ничек уйлыйсың, татар егет кызлары татарча белергә тиешме, татарча сөйләшергә тиешме гомумән? Әлбәттә, минемчә, татарча белергә тиешләр, татар балалары үзләренең традицияләрен, гореф-гадәтләрен белеп, диннәрен хөрмәт итеп яшәргә тиешләр, татар телен өйрәнергә, белергә тиешләр. Әйе, дөрестән дә шулай. Менә син безнең бик тә иҗади кыз, шулай бит, иҗади укучы дип әйтерлек. Киләчәктә менә инде син 11нче сыйныфта быел тормышыңда нинди һөнәр сайларсың дип уйлыйсың? Әле фикерләр бармы инде? Яңа таба татар журналистикасы юнәлешенә китәргә. Димәк, шушы юлны дәвам итәргә, шулай бит. Алга таба да иҗади уңышлар телибез сиңа, яңадан яңа үрләр ярыймы, Лиана?